5 хәдис. Ан Әби Дарда марфуган иза стахаба раджулани муслимани фахала бейнахума шаджарун أو حجر أو مدر فليسلم أحدهما على الآخر, على الآخر فيتبادلان السلام. Әби Дарда пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен хәбәр итә. Әгәр ике мөселман бергә баралар икән, әгәр ике мөселман булган кеше бергә баралар икән, һәм алар арасында агач, я инде таш, я инде берәр балчыктан эшләнгән йорт сыман, я инде таулык сыман нәрсә э, килеп чыга икән, шул э, шул нәрсәләрне узганнан соң аларның беренчесе берсе икенчесенә сәлам бирсен. Ә, ә, икенчесе шул сәламгә җавап бирсен. Ә икенчесе шул сәламгә җавап бирсен. Ничек моны аңларга? Әгәр ике, ике, ике мөселман баралар икән, мәсәлән, икәү барганда агач килеп чыга каршыларына. Берсе агачның бер ягыннан үтә, икенчесе агачның икенче ягыннан үтә. Шушы агачны үткәннән соң, кире икесе кушылганнан соң, бер-берсенә сәлам бирсен. Ягъни таш аркылы узганда, я инде башка берәр берәр киртә, багана аркылы узганда, шун, шул очракта да бер-берсенә сәлам бирсеннәр. Һәм берсе сәлам бирә икән, икенчесе сәламгә җавап бирсен. Бу хәдистә сәламнең әһәмияте. Ягъни, э, без башка хәдисләрдә алдык, э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бер-беребезгә сәлам бирегез ди. Ягъни сәлам таратыгыз һәм сәлам бирү мөселманнарның бер-берсенә бер-берсен яратуына сәбәп булып тора. Бер-берсе арасында ярату барлыкка килүенә сәбәп булып тора. Без моны ничек э, куллана алабыз тормышыбызда? Мәсәлән, өйдә дә өйдә бер йортта, мәсәлән, гаиләдә э, бер кеше бүлмәдән чыгып, кире шул бүлмәгә керүгә, шунда сәлам бирсен. Гел бер-береңә сәлам бирергә кирәк. Һәм инде бу, иншаллаһ, э, кешеләр арасында, мөселманнар арасында, гаиләдә э, мәхәббәт, ярату барлыкка килүенә сәбәп булачак. Сәбәп булачак. Дәвам итик.